Бийик тауның башларында ұшып йөрик күбәләк. Интернет һәм Wi-Fi булса бар дөньябыз түгәрәк. Кәкре кайын кәүсәсендә тук-тук килә тукыран. Бармакларым кәкерәйтеп WhatsApp шуқып утырам. Агыйделдә аккарап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдә аккарап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Безнең урам уртасында үсеп утыра кайын. Үксеп ник елыйсың, өзелдеме Wi-Fi-ың? Татарча кая барасың, урысча куда пойдешь? Өйдә интернет югалса, пожалуй, с ума сойдешь. Агыйделдә аккарап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Агыйделдә аккарап, утырдым алга карап. Уза инде яшь гомерләр телефоннарга карап. Әнә килә